Алар мындай максатлар койгандар, биздин алга мындай тоор максатлар коелар. Шуңа күрә бүгүнкү күндө эмне соңғы бейрет озған өттер мәселесі белән шундай ниләр килеп чыкканнан соң нишин студентлар белән укыган вакытта да инде без 19-нчы йөз белән бүгенге көнне чагыштырып карыйбыз. Экономик, икътисади яктан үсешне. Һәм бер яктан караганда безнең икътисади яктан да үсешебез бүгендә безнең бай нарыбыз бик күбәймәгәс. Müslümanlar, yerden iterdi kişilere biz 19-нчы yüzyılda алар булганнар. Ләкин безнең менә максатларыбыз, алар үзләренең гаиләсенең артык акчаны кемгә хезмәт иттерергә тырышкан, халкына, алар мәчет төзегән, алар мәдрәсә төзегән. Без бүген нәрсә, безнең артык акчабыз булса, без йорт алабыз, машина алабыз, без үзебез хезмәт итәр өчен үзебезнең булган байлыкларыбызны тотабыз. Опять-таки проблема в освещении. Если освещать личность Мухлисы Буби именно в ракурсе великого общественного деятеля, женщины, мусульманки, татарки, да, это, конечно же, сильно бы способствовало разрушению множественных стереотипов, которые действительно в исламе отсутствуют, их нет. Минем уемчә бүген әзгенә киләчәктә безнең тәрбияле менә шундый Мухлиса Буби фенонимын бирердәй үстерердәй шәхесләр булсын өчен безгә игътибарны бераз гына гаиләгә минемчә борырга кирәк. Чөнки без гаиләдә балаларны канат биреп тәрбияләп үстермәсәк, аларны киләчәктә үсәргә үзләренә очарлык канатларында көч тоймаячаклар. Мухлиса Бубилар шикелле кешеләр турында күрсәтеп, алар белән дәресләрдә, мәсәлән, класс сәгатьләрендә сөйләшергә һичшиксез кирәк, чөнки ниндидер балаларда идеал булырга тиеш омтылу көче. Балага кичкенәдән үк шундый тар максат куябызмы, яисә киңме? Аның күреп үсәрдәй, нинди менә үрнәк алырдай шәхесләр булырга тиеш. 90-нчы елда ни өчен бу килеп чыкты шундый шәхесләр, аларның артына халык иярде, аларга ышанды. Бүгенге көндә андый шәхесләребез юк, чөнки без беренчедән бердәм түгел, икенчедән безнең бөтенебезнең баш буласы килә. Бөтен кешедә баш булган җирдә ул инде синдә мулла, миндә мулла атка пишән кем сала.